Исәнмесез. Коррупция белән көрәшеп-көрәшеп карыйлар, жеңә алмыйлар. Менә шушы көннәрдә Ленинград өлкәсе губернаторы Александр Дрозденко яңа ысул уйлап тапты. Түрәләр өчен төрмәләргә экскурсияләр оештырырга кушты ул. Мәргәне бекеду! Помогите! Хулиганы зрения решают! Бу тәкъдимне губернатор интервью фәләндә түгел, ә эшлекле киңәшмәдә әйтте. Шул чак түрәләр бер-берсенә карашып куйдылар бугай. Ә экскурсовод кем булыр? Әнишә кешелек төркемнәре оештырыла? Сораулар күп. Ә иң мөһиме, бу экскурсияләрдән соң коррупция дигәннәре бетәрме? Иң беренче сорау шул. Шакал я паршивый, все ворую, ворую. Украли уже. Ну я пошел. Түбән Новгородта бер йортның диварын агач тақталар белән терәтеп куйганнар. Ә бит бу йортта кешеләр яши. Аларны 2023 елның 30 декабрендә генә күчермәкчеләр. Аварияле йортта әле бер елга якын көн күрәселәре бар. До декабря 23 года. Будет вот эта конструкция? Да, эта конструкция останется. Тәрәү. Бу инде ниндидер бер образга әйләнде сыман. Хәтерләсәгез, Кадакта Салихард йорты турында сөйләгән идек. Яңа бина булуына карамастан, давыл чыккан сайын монда кран китереп терәтеп куялар. Түбән Новгородтагы йортта яшәүчеләрнең дә бөтен өметләре терәүдә хәзер. Хәм йорт янында үсеп утырышы шушы агачта. Ират үз тормышында малай үстерергә, йорт төзергә һәм агач утыртырга тиеш диләр иде. Йорт янында агач утыртуның нигә кирәк икәнен аңладым хәзер. Бу атна спорт һәм җыр атнасы булды. Рубин футболчылары ныклап эшкә керешә. Акмарс хоккейчылары өчен плей-оффта җырлый-җырлый җан атабыз. Җыр дигәннән халыкара хатын-кызлар көне дә үз ритмын бирде бу атнаны. Хәтта рәсми даирәләрне дә җырлатты. Менә Илшат Аминов хатын-кызларны котлап гитара кылларын тарта. Кадерләп үстергән мин синең җимешең, уеның гөле бакча, назлы гөл сулышың. Ә Фәрит Мөхәммәтшин үзе әйтүенчә иң яраткан җырын суза. Мин сине шундый сагындым, беләсең микән шуны? Айны болытлар капласа, табарсың микән юлыны? Былай булса, галстуклы җырчылардан торган аерым бер ансамбль дә җыеп була икән.